Hayırlı gün, hürmetli dostlar. Әлеге video балалары булган әти-әниләр өчен бик файдалы булачак. Бүген мин сезне үзебезнең Веснушки студиябыз белән таныштырып китмәкче булам. Беренчедән, кайда без урнашкан? Тандем сәүдә үзәгеннән һәм Кәҗә бистәсе метро станциясеннән ерак түгел, Горсовет урамы 25-нче йортта, шу йортта без урнашкан. Ә хәзер әйдәгез, мин сезне якыннанрак үзебезнең студиябыз белән таныштырып китәм. Birinçiden şunu aytырга кирәк, biz үзебезнең кичкенә артистларыбызның исәнлеге, сәламәтлеге турында һәр вакытта да кайгыртабыз. Шуңа да хәзер илдә барган барлык вакыйгаларга карап, безнең инде антисептик, антибактериал салфеткалар, шулай ук һаваны чистарткыч җиһазлар барысы да бар безнең студиябызда һәр вакытта да бик чиста. Иң беренче менә бу ресепшн зонасыннан башлыйк әле. Монда безнең әти-әниләр, балалар киләләр, әти-әниләр белән көтеп утыралар һәм инде үзләренең балаларының чыгышларыннан foto suretlerini karab sıklanıp dururlar. Bizim bağlar şınap da bir küp konsertlerde çıkış yasadılar. Hem şunu aytırga kerak, şu çıkışların neticesi bulup bizden bir küp nagradılar, kuboklar, gramotalar. Alar bunda polkaga sığmay, alar әле bizde bik küp. Әйдәгез хәзер хореография классы белән танышып китәбез. Bu yerga kelgan балалар әлеге zonada bizning kiyimlerini alıştırırlar. Менә бу инде безнең бию залы. Бию өчен монда барлык җайланмалар да каралган. Әлеге залда безнең төрле юнәлешләр, эстрада, халык, классик, заманча биюләр һәм хип-хоп белән брейк-данс та эшләп килә. Ә монысы инде безнең вокал һәм ораторское искусство бүлмәсе. Вокал булгач инде бу бүлмәне мин үземнең стихиям итеп саныйм. Шуңа күрә монда минем фотографиям һәм наградаларым да нәкъ шушы бүлмәдә саклана. Keşke en yaxşı avtor boshqaruvchi xotin qizlar arasında. Alkışlayımız dostlar, hem elbette en Şeşkeni jingli bilen kutlayımız. Şeşkega premiya hem şeşke. Bunun için profesyonel оборудование, müzikal aparaturlar bizde barısında var. Bağlar bunda yıllarga süйләргә öğrenip kalmışa. Zor sahnelerde çıkış yasarga öğrenirler. Sahnede özlerini tutarga öğrenirler. Konkurslarda katnaşır üçün bunda repetisiyalarımız olsa şulay birgelep әзерләнәбез biz. Балаларны biz 3 yaştan 17 yaşga хәтле кабул итәбез. Алар безгә барысы да бик теләп, канатланып йөриләр. Безгә йөргән балалар сәхнәдә дә, җәмгыятьтә дә үзләрен иркен хис итәләр. Biz һәр баланы индивидуаль яктан ачарга тырышабыз, аның сәләтләрен үстерәбез. Һәм сәхнә нечкәлекләре, эстрада нечкәлекләре белән таныштырабыз. Ә сез үзегезнең балагызның зур сәхнәләрдә чыгыш ясаганын яисә телевизор экраннарыннан күрәсегез киләме? Килсә безгә рәхим итегез. Ә хәзер мин сезгә безнең студиябызга йөрүче балаларның балалы сәләнке концертында чыгыш ясаган бер үзеген тәкъдим итәм. Krisna Yirikovna, Веснушки san'at maktabi.
Bek zo'r rahmat sizga.